Башкортстан территориясының яртысыннан артыгында яшәүче татарлар минзәлә сөйләшен куллана дип белгечләр. Алар моны картада күрсәтә. Сан ягыннан да исәпләгәннәр. Бу территорияләрдә 1 миллионнан артык халык яши. Галимнәр ачыклавынча, Башкортстанның дөнья көнбатыш өлеше Идел буе Болгары, Алтын Урда һәм Казан ханлыгы йогынтысында була. 1552-1580 елларда Казан өязе составына кергән. Бу территориядә яшәүчеләр нинди телдә сөйләшүен 19 елда ук рус түрк халыклары ачыклый. Бессонов кебек, Катанов кебек галимнәр алар нәкъ шушы якларга барып, бүгенге дибетегендә хәзерге Башкортстанның дөнья көнбатыш өлешен тикшергәннән соң, алар мондагы халыкның яшәүчеләрнең теле һичшиксез тартылды дигән нәтиҗәгә килделәр. Әдәбиятчы галимнәр моны әдәби әсәрләрне анализлап дәлилли. Башкортстанда яшәп иҗат иткән татар язучылары шагыйрьләрнең әсәрләре белән Татарстан язучыларының иҗатын чагыштырганнар. Әйтик, Мәҗит Гафури белән Габдулла Тукай шигырьләре бер телдә языла, хәтта стиль үзенчәлекләре дә охшаш. Тел үзенчәлекләре генә түгел, образлар системасы ягыннан да, тематика ягыннан да, аларның үзләренең Габдулла Тукай белән Мәҗит Гафуриның иҗатларының уртаклыклары күзгә ташлана. Хәзерге вакытта Татарстанда туып үсеп иҗат иткән әдипләр иҗаты белән чагыштырабыз икән, аларның китаплары белән Татарстандагы әдипләрнең китапларын янәшә куябыз икән. Менә бусы Татарстанда туып үскән шагыйрь, бусы Башкортстанның Илеш районыннан Роберт Миннуллин яки Әхсән Баянов, анда Кушнаренкодан Рәтиф Хаташ дип аерып кына әйтә алмыйбыз. Аларның телләре уртак, аларның ана теле, ана сөте белән кергән телләре уртак. Алайса ни өчен Башкортстанның төньяк көнбатыш диалекты дигән төшенчә буенча сораулар һәм бәхәсләр бара? Бу мәсьәлә турындагы бәхәсләрне күтәрә гадәттә белгеч булмаган кешеләр. Нигездә менә без алып карасак, чынлап та башкорт галимнәр арасыннан алып карасак, менә шу Башкортстанда бара торган бәхәсләрне тияктан дип әйтегәндә күтәрүчеләр алар белгеч булмаган кешеләр. Чөнки белгечләр бу мәсьәләне инде күптән хәл иткәннәр. Галимнәр бер фикердә, бу сөйләшләр татар теле сөйләшләре һәм бу сөйләшләр татар әдәби теленә бүгенге көндә иң якын тора торган сөйләшләр. Фольклорчы галимнәр дә шулай ди. Алар Башкортстанның төньяк көнбатышында халык авыз иҗатын өйрәнә. Мәкаль, әйтем, тизәйткечләр дисеңме? Җырларны алып карыйкмы, яисә мәкаль әйтем булсынмы, ул инде Пенза өлкәсендә язып алынганмы, яисә Башкортстанда язып алынганмы, яисә Самар өлкәсендә язып алынганмы, алардан инде без күрәбез, ул инде татар халык мәкале, ул инде татар халык җыры икәнен. Ниндидер белгечләр бу урында бәхәс чыгарганда галимнәрнең фәнни дәлиле бар, татарларның үз дәлиле. Ул шушы җирдә яшәүчеләрнең туган теле һәм гореф-гадәтләре. Ул берничек тә шик астына куела алмый. Фәйрүзә Мәҗитова, Илшат Мөхәммәтов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.